Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Улы турмушка документ тантаналар сарайында яшьяуларга паспортлар тапшырдылар. Талантлы артистларга тантана театр премиялары тапшырылды. Нишоллы бер юлы берничә җиңү белән кайтты. Татарстанда су басудан 200-дән артык торак пункт зыян күрергә мөмкин. Бу хакта республика вице-премьеры Рөстәм Нигъматуллин хәбәр итте. Татарстанда су басу зонасына 39 муниципаль берәмлектәге 220 торак пункт эләгергә мөмкин. Анда 13 меңнән артык кеше яши дип билгеләп үтте вице-премьер. Ул искәрткәнчә, алда торган язга ташканга фаразлар борчулы. Февраль ахырына республикада кар катламының биеклеге уртача күп еллык күрсәткечләрдән күпкә югарырак. Муниципаль районнарга бүгенге көннән үк югары әзерлек режимына күчү, су басу башланса, кичикмәсән гадәттән тыш хәл режимына күчү тәкъдим ителде дип билгеләп үтте Рөстәм Нигъматуллин. Әле кар, әле яңгыр ява, юлларда тайгак. Автоинспекторлар машина йөртүчеләрне кышкы резинаны җәйгегә алыштырмаска, ашыкмаска, тизлек режимын үтәргә чакыра. Моннан тыш сулы участокларда игътибарлы булырга кирәк. Бозлавык җитди аварияга китергә мөмкин ди автоинспекторлар. Атна ахырында Татарстанда нинди һава торышы көтелә? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Шәһәрдә температура тирбәлешеп күзәтелә, шуңа күрә җәяүлеләр киемнәрен һәм автомобиль сөючеләр кышкы резинаны җәйгесенә алмаштырырга ашыкмыйлар. В том году вот у нас уже рано началось, в принципе, уже 2-3 уже жарко стало, погода хорошо, ни снега, ничего не было. А в этом году не знаю, ну, пока вот погода еще такая, еще посидим пока на зиму, ничего страшного. В прошлом году я заменил где-то числа 18-го, но уже было сухо. Сегодня у нас 28-е. Ну, пока не светит. Ну, где-то в начале апреля, наверное, распогодится, подсохнет асфальт. Ну, от погоды. Не раньше мая, наверное. Майские праздники. Автомобиль сөючеләр шулай ук һава шартлары аркасында юлларның торышына зарланды. Сазлыклар астында чокырлар сизелми, ишек аларында асфальт бузылган дип зарлана чалалар. Ям очень много стало. Как снег растаял, так везде вскрылись ямы. Все больше и больше становится. Во двор вообще не заедешь. По местным дорогам. В ужасном состоянии дороги у нас, как я автомобилист говорю, особенно здесь и по всем проспектам ехать невозможно. То есть желательно бы, конечно, отремонтировать, потому что колеса очень дорого стоят. Җәяүлеләр өчен кар явуы да көтелмәгән хәл булды. Думал, что будет лучше. Думал, что весна пришла и все, дожди. Неожиданно пошел снег. Хочется, чтобы по сезону было. Весна весной, зима зимой. То, что у нас климат поменялся, это нам не нравится. Если, в марте еще метели бывает, а в апреле уже хочется солнышко. Надоело уже. Лужа и снег, надоело. Уже такая у нас зима длинная, уже сегодня даже в окно посмотрела, аж огорчилась. Бүген көндез дә кичтә Татарстанның көнчыгышларында кар һәм бәлки буран саклана дип хәбәр итте синоптиклар. В предстоящие сутки, 29 марта, на наши районы распространит влияние гребня антициклона. Существенных осадков не прогнозируется. Ночью в первой половине дня возможен туман. Температура ночью составит -5, -7 градусов, днем 1-3 градуса тепла. Шимбә төнлә югары атмосфера басымы тәэсирендә явым-төшемнәр көтелми. Температура фоны яңгыр рәвешендә 6 градустан алып 8 градуска кадәр тәшкил итәчәк. Көндез исә температура 7 градуска кадәр күтәреләчәк. Якшәмбе 31 мартта Татарстан аша аз яңгырлы атмосфера фронты узачак. Төнлә температура 0 градустан алып 2 градуска кадәр тәшкил итәчәк дип фаразлый синоптиклар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Улы тормышка документ тантаналар сарайында 14 яшькә җиткән чалларга паспортлар тапшырылды. Алар мөһим документны алырга әти-әниләре, әби-бабайлары белән килгәннәр. Паспортларны аларга шәһәр мэры Наил Мәһдиев үзе тапшырды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Вместе с вами этот праздник отпраздновать и разделить радость этого праздника, если вы не возражаете. Паспортлар тапшыру алдыннан шәһәр мэры Наил Мәһдиев һәр яшьчәуллыны һәм аларның әти-әниләрен сәламләде. Чөнки алар үз балаларыннан да ким түгел, бәлки тагы да күбрәк борчылганнардыр. Да, я волновалась чуть-чуть, но я очень рада. Еще и то, что 14 лет родители тоже меня поддерживали, чтобы, наверное, быть взрослее. То есть
чтобы пойти тоже на работу, чтобы обеспечивать себя сама. Для меня 14-летие и получение паспорта – это как новый этап в жизни. То есть в это время человек очень сильно меняется, формируется личность человека. Я к этому очень готовилась. Рәсми документны тантаналы шартларда яхшы укучыларга, җәмәгать тормышында катнашучыларга, шулай ук спортчыларга, олимпиада призерларына һәм җиңүчеләренә тапшырдылар. 14 яшькә алар күп нәрсәгә ирешә алганнар. Паспортларны 23 яшь үсмер алды. Нам хотелось бы, чтобы наши с вами дети в этот зал вошли не единожды. Чтобы еще были поводы для наших юношей и девушек через определенное время, когда они достигнут определенных высот в той сфере, которую они выберут на своем жизненном пути, вошли сюда под аплодисменты горожан за высокими государственными наградами Российской Федерации, нашей многонациональной республики и нашего прекрасного города. Егетләрне һәм кызларны шәһәрнең иҗат коллективлары да котлады. Паспорт белән бергә балаларга Россия Федерациясе Конституциясендә тапшырдылар. Яшь чаллар үз хокукларын һәм бурычларын белергә тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Халыкара театр көнендә республиканың иң талантлы артистларына Тантана театр премияләре тапшырылды. Чара Буа Татар дәүләт драма театрында үтте. Нәбирә Гыймадинова әсәре буенча куелган «Сихерче» спектакле Аяз Гыйләчев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрына бер юлы 2 җиңү китерде. Артистлар Шулпан Аскарова һәм Алсу Сәгыйдуллина «Сихерчедәге» рольләре белән Тантана Татарстан Республикасының иң мөһим театраль премиясендә җиңү яуладылар. Шулай итеп, Татарстанның атказанган артисты Шулпан Садыкова Аскарова иң яхшы хатын-кызы номинациясендә, Алсу Сәгыйдуллина дебют номинациясендә җиңү яулады. Моннан тыш бердәм Россия партиясының махсус бүләге Чаллы Курчак театры хезмәткәре Римма Митрофановага тапшырылды. Минем иң беренче чиратта миңа зур бәя биргән жюри әгъзаларына зур рәхмәт әйтәсем килә. Театрыбызның сәнгать җитәкчесе Кинзякулов Олег Мадияровичка зур рәхмәт. Һәм инде минем остазыма Гардисламов Рамазан Каисовичка зур рәхмәт. Һәм Чаллы театрында барлык хезмәттәшләремә дә зур рәхмәт. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан аеның 20 көне 30 март көне сәхәр 2 сәгать 52 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 18 сәгать 6 минутта башлана. Әгәр авыру кеше ураза аркасында хәле начарланыр дип курка икән, аңа уразасын калдырырга рөхсәт ителә. Рамазан аенда озын сәфәргә чыгучылар да ураза тотмаска мөмкин. Бу очракта юл озынлыгы уртача 100 чакрым булырга тиеш. Әмма тотылмаган көннәр өчен каза уразасын тотарга кирәк була. Тоткан уразаларыбыз, кылган дугаларыбыз кабул булсын. Алда ел көннәре димәк үзеңә һәм якыннарыңа игътибар бирергә вакыт. Менюны деликатеслар һәм сирәк тәм-томнар белән төрләндерегез. Гардеробны яңартыгыз. Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән меңләгән оригиналь товарларны бер урында сатып алырга мөмкин. Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон 32 комплекста урнашкан. Халык ярминкәсендә бай ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Ерак көнчыгыштан затлы балыкның 20 төре һәм кызыл улдык. Азәрбайҗанның гранатлары сугы, табигый чәй, белорус колбасалары, өйдә әзерләнгән Кавказ сырлары, Твердан мармелад. Шул ук вакытта үзеңә дә үзгәреш кертергә мөмкин. Екатеринбург авторлык остаханәсеннән штапель күлмәкләр һәм курткалар, иратлар күлмәкләре, фин өс киемнәре һәм сыйфатлы аяк киемнәре. Матурлыкны күрсәтергә һәм яшьлекне сакларга Һиндстан, Иран, Кырым, бизәнү әйберләре һәм продукциясе ярдәм итәчәк. Яз килүен тагы да якынайтыр өчен сезне күңел радиосы оештырган язга төр шоу белән дип исемләнгән җырлы уен күлекле тамашага чакырабыз. Әлегә кичтә сез татар эстрадасы йолдызларының танылган хитларын ишетерсез. Концертта катнашалар Вадим Захаров, Зәринә Хасаншина, Альберт Валиуллин, Лейсән Гыймаева, Булат Бәйрамов, Таңсылу, Илсаф, Олина Давыдова, Рафис Калимуллин, Лада Ниязофиуллин, Илнат Фархуллин, Бинарис Илигет, Лилия Хамитова, Рөстәм Хасанов, Рифат Зарипов һәм Татарина, блогер Рамис Агыльмедзинов. Иртәнге төр шоу алып баручылары белән искиткеч тамашаны күрми калмагыз. Концертыбыз безнең үзенчәлекле форматта үтәчәк. Һәрбер тамашачы үзен иртәнге төр шоу тапшыруында кебек хис итә алачак һәм кунакларыбызның да 90% диярлек инде безнең студиябызның кунаклары. Кемнәр әле килеп өлгермәгән, концерттан соң аларны без кунак итәчәкбез.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах. Только с 27 по 31 марта. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.